Hayırlı kеш, efirde yanılıqlar, studiyada men Rimna Avzalova бүгінгі шығарылышта. Müslimde işli bileler, отчет сессиясында қатнашқан Дәулет Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин шулай дип білдірді. Сугыш фажигасын yıllar unuttыра алмый, Müslimde Афган сугышында қатнашқан райондашларыбызны искә алдылар. Юллар уяулык сырый, юл хәрәкәте иминлеге буенча вазгыять турында безнең репортаж. Хәзер әлеге һәм башка вакыйгалар хакында тулырак 16 февраль көнне Müslimгә Татарстан Республикасы Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин килде. Фәрит Хайруллович Müslim район советының отчет сессиясында катнашты, аңа кадәр сәнгать мәктәбе һәм Агромастер компаниясе эшчәнлеге белән танышты. Дәүләт Совет рәисенең Müslimгә визиты хакында алдагы материалда. Фәрит Мөхәммәтшин Müslim белән танышуны балалар сәнгать мәктәбеннән башлады. Мәктәптә кунакларны Тургай фольклор ансамбле сәламләде. Фәрит Мөхәммәтшин класс бүлмәләрен карады, мәктәп эшчәнлеге белән танышты, укучыларның кул эшләренә бәя бирде. 2020 елда мәктәптә хөкүмәт программасы нигезендә капиталь ремонт үтте. Спонсорлар ярдәме белән җиһазлар, уен кораллары кайтарылды. Быел тагын 7 миллион 300 мең сумлык уен кораллары кайтыр дип көтелә. Сәнгать мәктәбендә 7 бүлектә 400 бала өстәмә белем ала. Егет-кызларның чыгышларын мактап, Дәүләт Совет рәисе балаларга киләчәктә дә уңышлар теләде. 55 еллык тарихи булган Müslim сәнгать мәктәбе бүген бик матур гына эшләп килә. Һәм инде безнең укучыларыбыз елда 2-3 укучы училищеларга, институтларга кирип торалар. Һәм инде мәктәбебезнең горурланып әйтәләбез 80% укытучысы үзебезнең мәктәпне тәмамлаган укучыларыбыз. Аннан соң кунаклар Агромастер җитештерү компаниясына юл тотты. Компания 250 төр авыл хуҗалыгы техникасын җитештерә. Авыл хуҗалыгы техникасын җитештерү буенча Агромастер Россиядә беренче бишлеккә керә. Компаниядә 300 кеше эш урыны тапкан. Аларның ортача хезмәт хакы 79 мең сум. Первые годы мы выпускали по несколько агрегатов в год, а теперь мы выпускаем уже 7-8 агрегатов в день. Но вот по прошлому году это больше 1200 агрегатов за год. Мы выпустили, работаем по всей России. Покупатели наши и Белоруссия, Монголия. Очень много берет Казахстан, но Татарстан тоже берет немного. Фәрит Мөхәммәтшин биредә цехларны карады, эш барышы белән танышты. Кунакка Минтимер Шәйми эшләгән станокны да күрсәттеләр. Полностью киселгән, варить ителгән җыелган үзебездә. Мин аны массага чыгара башлыйм. Минем задача 2021-2022 уже выйти на промышленное производство тракторов. Молодцы. Дәүләт Совет рәисе район советының отчет сессиясе эшендә дә катнашты. Сессиядә Müslim районы башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хужин узган елгы эшчәнлеккә анализ ясады. Ул сүзне авыл хуҗалыгыннан башлады. Шунысы куанычлы, ел коры килүгә карамастан, район агрофирмаларында техник культураларны зур мәйданнарда чәчү елны рентабельле төгәлләргә мөмкинлек бирде. Терлекчелеккә килгәндә районда бу уңайдан 2 төрле тармак эшләп килә. Эремегезле терлек үстерү һәм кошчылык. Агымдагы елның 1 февраленә район буенча 4254 баш эремегезле терлек исәпләнә. Шуның 1851 башы сыерлар. 2021 елда барлыгы 12930 тоннадан артык сөт җитештерелде. Бер савын сыерына 8116 килограмм тур килә. Башкарма комитет җитәкчесе эшмәкәрләр эшчәнлегенә мәгариф, мәдәният, спорт өлкәсендә ирешкән уңышларга тукталды. Сәламәтлек саклау өлкәсендә шитләтеп бетмәде. Агромастер компаниясеннән алган тәэсирләре белән Дәүләт Совет рәисе отчет сессиясендә дә уртаклашты. Не где-нибудь в Челнах там или в Альметьевске или в Казани, а Müslimдә шундый акыллы тәҗрибәле кешеләр җыелып такую продукцию делают. Чыгаралар. Кызыксын да мин әйтәм уртак хезмәт хакы күпме? 70 мең бит. Эс түгел. Нефтяникларда шул чамагына түлиләр, нефтчеләр. Менә мондый заводлар күп елга алга уже заказлар бар ди. Безнең продукциягә. Менә мотор иттереп эшлиләр ничек. Аларга бик зур рәхмәт. Сессия эшендә Август Müslim җәмгыяте генераль директоры Озат Нәҗметдинов, Татарстан Халыклары ассамблеясының Müslim районындагы вәкиллеге җитәкчесе Рушат Султанов та чыгыш ясады. Показывают, как районы республики, райцентры, по моему мнению, вот по увиденному, меняются в лучшую сторону. Я обратил внимание, объекты социальной, культурной,
сферы здравоохранения приведены в порядок. И здесь живет большинство татарского населения, большая часть района. Здесь особые традиции какие-то, дружбы, добрососедства, взаимопомощи, которые есть у каждого народа. А вот Муслюмовский район, он чувствует себя каким-то вот патриотом. Муслюмовская девушка, муслюмовский парень, идут концерты, муслим семья, самомуслим гайля, семья. Это как-то у них особо подчеркивается. И это патриотизм влияет и на созидательную деятельность во всех сферах жизни. Соңыннан bir төркем райондашыбызга дәүләт бүләкләре тапшырылды. Римма Абзалова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Совет гаскәрләренең Әфганстаннан чыгарылуына 33 ел. Шул уңайдан сугышчан һәм хезмәтдан мемориал комплексында тантаналы чара узды. Анда Әфган һәм башка локаль сугыш ветераннары, оешма предприятие коллективлары һәм мәктәп укучылары катнашты. Быел Совет гаскәрләренең Афганстаннан чыгарылуына 33 ел булды. 10 елга сузылган сугышта районыбыздан 128 егет катнаша. Бүгенге көндә җирлегебездә 46 Афган сугышы ветераны яши. Шуннан да бик олы мероприятие үткәрдек. Башка елларга караганда укучыларыбызда оештыру эшләрдә яхшы башкарылган дип әйтергә кирәк. Кешеләр күп килгән. Без инде барыгызга да зур наклы сәламәтлек телибез. Күкләребез һәрвакыт аяз булсын. Боланлы улының Корбангали мәчете имамы Җәмил хәзрәт Газимов вакытсыз вафат булган райондашларыбызның рухына дуга укыды. Тантанада катнашучылар сугышта башын салган райондашларыбызны 1 минут тынлык белән искә алды. Бүген Афганистаннан чыгарылганга соңгы солдаттан чыгарылган көне 30 жыл булды. Барлык афганчыларны бәйрәм белән кутлыйм. Рәхмәтлек билсен барсынага. Афган сугышы безнең пограничниклар өчен читтә калмады. Чөнки безнең пограничниклар 62 мең пограничник катнаша бу локаль сугышта. Һәм шунда 576 хәрәк була. 8 герой була безнең пограничниклар. Тантаналы чарага Әмәкәй авылыннан Әфган сугышына 3 улын узаткан Флүзә Исмәгыйлова да чакырылган иде. Üçüsünde uzattıq, indi jalap qarşaldıq, isen emin qaytqanlarına da süyünüp, Allah'a şükür. Bile ki, bile qırabızda indi, ikisi indi. Niler indi, kitip bardılar indi. Mine, balaları qaldı indi. Bir çakını iteler, Allah'a şükür kilip yürüyler, balaları da, gülleri de. Рәхмәт аларга. Барлык райондашлар, кунаклар, кайткан килгән кунакларга да рәхмәтебезне җиткерәсебез килә. Безне хөрмәт итеп килгәнегез өчен барыгызга да саулык, сәламәтлек, исәнлек, дөнья күгендә тынычлык теләп калабыз. Барыбыз афганчылар исеменнән дә сезгә бик зур рәхмәт. Һәр елдагыча шушы көндә истәлекле көн үткәрәбез. Афганнан чыккан көн бүген. Бергә очрашабыз егетләр белән, хәлләребезне аралашабыз, белешәбез. Барыгызга да исәнлек, саулык, сәламәтлек, еллар тыныч булсын. Интернациональ бурычларын үтәгәндә Әфган җирендә һәлак булган якташларыбызның барельефлары урнаштырылган истәлек диварларына чәчәкләр салынды. Тантаналы чарадан соң бер төркем әфганчылар авыллардагы сугышчан дусларының каберләренә зират кылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Муслим районыннан 128 ир-егет Әфганстан Республикасындагы интернациональ бурычын үтәгән. Иске Карамалы авыл җирлегеннән 8 егет Әфган сугышының авырлыкларын үз җилкәләрендә күтәреп, туган якларына исән-сау әйләнеп кайткан. Кызганыч, бүгенгә инде алар арасыннан бакыйлыкка күчүчеләр дә бар. Локаль сугыш ветераннарының район иҗтимагый оешмасы тәкъдиме белән Әфган сугышы ветераннары яшәгән йортларга элмә такталар куелды. Иске Карамалы авылында интернационалист сугышчылар Бертуган Илдар һәм Айдар Гәрәевлар, Гөлүс Тимиркаев яшәгән йортларга да элмә такталар урнаштырылды. Тулырак Мөнир Арсланова репортажында. Элмә такталар ветераннарны хөрмәтләү, авылдашларның алар белән горурлану билгесе. Бертуганнар Илдар һәм Айдар Гәрәевләргә Афганстанда хезмәт итәргә туры килә. Германиядә 16 ай хезмәт иткәннән соң Илдарны Афганстанга күчерәләр. 1978 елның 9 октябрендә армиягә киткән Илдар авылга 1981 елның 4 гыйнварында кайта. Төпчек энесе Айдар Термиздә хезмәт итә, аннан Афганстанга күчерелә. Бүген авылда яши. Февраль айы безнең өчен аеруча
Үзенчәлекле булды. Безнең Исе Карамар авылында Ишәпханчыга истәлек такталары куелды. Biz bu takta bilen bir gururlanabız. Bizni unutmaylar ekan deyip işe alabız. Bek zor rahmet şuşa kadir hürmet üçün. Гүлүс Тимиркаев Ойдарның сыйныфташы. Бергә армияга китәләр. Әфганстанда интернациональ бурычын үти. Армиядан соң алга ПМКсында эшли. Авылдашы Гөлнур белән ике кыз үстерәләр. Гапгади безнең авылдашларыбыз. Ләкин төптәнрәк уйласак, ул бик күп кешеләргә һәр кайсын матур итеп, үрнәк итеп куярлык. Район иҗтимагый советы рәисе Рушат Султанов чараны һәркемнең күңеленә үтәрдәй сүзләр белән алып барды. Район хакимияте афганчы ир-егетләрнең хатыннарына чәчәкләр бүләк итте. Локаль сугышлар ветераннарының район иҗтимагый оешмасы рәисе Данил Госманов егетләрнең актив тормыш белән яшәүләрен билгеләп, Әфганстанда үткән яшьлекләре турында җыр башкарды. Еллар буенча безгә бик хөрмәтле кеше. Мин аны үзем үткәргән һәрбер чарага яртып бирергә тырыштым. Молодец ул безнең актив шундый. Иске Карамалы авыл җирлегендә 3 гаиләдән икешәр егет Әфганстанда хезмәт иткән. 2 абыем да армиягә бер үк вакытта китте. Икесе дә Әфганстанда хезмәт итте. Әнием шул елларда күзлек кия башладым, чәчләрем шул вакытта агарды, ди авыл җирлеге башлыгы Илнур Каримов. Тукай районы хәрби хәрәкәтләр ветераннарының иҗтимагый оешмасы рәисе Айбулат Якупов Рушат Султановка оешманың рәхмәт хатын тапшырды. Илдар Гәрәев Татарстан Республикасы министрлар кабинеты каршындагы Әфганстан Республикасында хәрби хәрәкәтләр ветераннары мәсьәләләре буенча координация Советның рәхмәтенә лаек булды. Алда да шушылай элмә такталары кую дәвам итсен иде. Әфганстаннан кайткач үлгән хезмәттәшләргә һәм исән калучыларга да барчасына да истәлек такталары куелсын иде. Тантаналы митингтан соң чарада катнашучылар әфганчыларның йортларында урнаштырылган элмә такталарны ачтылар. Истәлеккә фотога төштеләр. Мөнира Арсланова, Динар Нурутдинов, Муслим телевидениесе. Мөслим районнарында көл тәбәйлиләре ел сайын шушы чорда туйлар камыш белән төрелә. Бу нинди максаттан эшләнә? Шул хакта алдагы сюжетта. Яз якынлашуы сизелә, кояш нурларын ныграк сибә башлады. Кояш җылысын агачлар да сизә. Кояштан саклау өчен туйларны камыш япма белән каплый башладылар. Туйларны язга таба каплау, аларның язгы кояшта янмасын өчен һәм ботаклары саргаймасын өчен шуның өчен эшләнә. Иртә башлыйбыз моны, чөнки уже кояш кыздыра башлады. Ул кардан чагыла да һәм ботакларын яндыра, саргайта. Мөслимнең үзәк урамында да йөзләп туй үсә. Камыш япманы да беренче булып алар кие. Чөнки агачларга күләгә төшми, үзәк урамда көн дәвамында кояшлы. Камыш япманы яшелләндерү һәм төзекләндерү үзәгендә эшләүчеләр үзләре әзерли. Кыш дәвамында ак буеннан камыш җыеп, япма үрәләр. Кыш көне кызлар әле каргына көрәмәде инде, шушы маталарында үрделәр. Алдагы елдагы үрелгәннәре бәләкәй туйларга ярый. Кайберләре бик нык үсеп китте, матур булып, озын булып, аларга инде озынракларны үрдек. Җегетләр кисеп бирде дә, без аны пушаклап үрдек яңадан теплицада. Авыр булдымсы? Юк, авырлыгы булмады. 35 штук бәйләдек. Туйларның төпләре кардан чистартылган, төреп бетергәч агач төпләрен янәдән кар белән каплаячаклар. Март аенда агач төпләрен ачып кайнар су сибәбез ди Розилә Байырханова. Бу агачларны дымга туендыру өчен эшләнә. Римма Авзалова, Динар Минхаҗев, Муслим телевидениесе. Узган атнада Татарстан чаңгы юлы ярышлары үтте. Ярышларга мөслимлеләр дә актив кушылды. Бу көнне олысы кешесе чаңгыга басты. Сау һавада спорт белән шөгыльләнеп, тормыш мәшәкатьләреннән ял итеп, энергия җыеп кайтты халык. Татарстан чаңгы юлы турында Лилия Шәймиева. Кояшлык ял зонасында оештырылган Татарстан чаңгы юлы 2022 ярышларына 500дән артык кеше килгән иде. Елдан-ел популярлаша барган масса күләм бәйгедә оешма предприятие, мәктәп укучылары, өлкәннәр, гаиләләре белән спорт яратучылар катнашты. Чаңгы юлы һәрбер кешенең кичкенәдән үк мәктәптән үк башланган спорт төридер инде. Класс белән сугулар, аннан соң ялларда дуслар белән, сугулар белән мәктәп елларында истә калган инде. Менә хәзер дә шул мәктәп елларында алган күнекмәләр инде хәзер дә безгә ярдәм итә. Чын бәйрәм, бөтен мөслим халкын шу кояшлык буе җыйды. Балаларыбыз өчен инде бу сәламәтлек, өлкәннәребез өчен дә зур сәламәтлек. Менә шушындай
şirler bulgan şırakta bitinde elbette sofada işrak bulga kerek. Hem biz bunu anlayırız. Hem her şimdi balalarının aşışlay tabiat yanına çıkarır. Мен кішкенеден чоңғы шуам, мен бик яратам. Әтиәниләр белән дә шуабыз, һәр елны шушындай чараларга йөрибез. Миңа бик ошый. Район башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хужин чараны ачып, катнашучыларга җылы теләкләрен җиткерде. Шунысы да игътибарга лаек. Быел масса күләм бәйгегә 50-гә якын оешма предприятие килгән иде. Кышны көтеп алабыз. Бигрәк тә шушы чаңгы, шу чараларын конькида шуабыз. Медработник буларак шушы сәламәт тәндә, сәламәт акыл дигән сыман. Һәр елны без бу шатлыклы көнне көтеп алабыз. Чөнки бердәмлектә көч. Бүген шундый матур көн, минем туган көнгә туры килгән көн. Һәм мине зурлап тәбрикләп көннәр өчен дә рәхмәт әйтәс килә. Шулай бергә күңелле итеп яшәү, күңелле ширләрне читкә куеп, матур итеп яшик, һәрберебез сәламәт тормыш алып һәм чаңгыларга басыйк. 2022 елга багышлап чаңгычлар 2022 чакрым юл узды. Җиңүчеләр быел да 8 номинациядә билгеләнде. Төрле номинацияларда җиңүчеләргә чаңгы юлы 2022 ярышларының традицион башлыгы истәлекле бүләкләр, мактау грамоталары тапшырылды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар мин Римма Абзалова сезнең белән саубуллашам. Алда сезне бүләккә җыр тапшыру көтә. Исән-имин булыгыз, бездән аерылмагыз. Тауық еті яратасызмы? Фермердан бройлерлар килограммы 220 сумнан гына. Мөслим ишендә китереп бирү бушлай булачак. Безнең телефон 8 917 917 24 20. Авторлар һәм композиторлар игътибарына Татарстан Республикасы Президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә Шаян ТВ каналы Балачак җыры бәйгесенең 3нче сезонын башлый. Гаризалар 2022 елның 1 маена кадәр кабул ителә. Җиңүчеләр 1 июньдә игълан ителәчәк. Тулырак мәгълүмат shayantv.ru сайтында. Яшь чикләве 0+. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар, Мөслим телевидениесе үзенең тапшыруларын дәвам итә. Эфирда сездән килгән котлау хатлары буенча төзелгән җырын сиңа бүләгем тапшыруы. Котлау хатлары белән сезне мин, Лилия Шәймиева, таныштырам. Олы Чакмак авылында гомер итүче кадерле әниебез Кашапова Әлфинә Садри кызының 18 февральдә туган көне 85 яшьлек юбилее. Тормышның кадерен, тәмен белеп яши кадерлебез. Кешеләргә бары тик яхшылык кына теләгән самими карашы яшәргә көч исти, тормышка мәхәббәт уята. Без әниебезнең ихтияр кешенең нык булуына, түземлелегенә, сабырлылыгына сокланабыз һәм аның белән чиксез горурланабыз. Әни, безне үстереп кеше иткәнең, тормышта үз урыныбызны табарга булышканың, якты йөзең, мәрхәмәтле йөрәгең, киң күңелең өчен мең рәхмәт сиңа. Кадерле кешебез, юбилеең белән тәбрик итәбез. Сиңа кояшлы көннәр, гомереңнең шатлыклы, бәхетле мизгелләрдән генә торуын телибез. Туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Киләчәктә дә берәкәтле мул тормышта без балаларыңның, ныкларыңның кадер-хөрмәтен тоеп яшәргә язсын. Йөзләреңә тормыш сырлар түгел, ай бизәге генә төшерсен. Ни теләсәң бар да кабул булсын. Син бәхеткә ия кешесең. Ходай сиңа сәламәтлек бирсен. Син булганда өебез нур чәчә, киңәшчебез, терәгебез булып, яшә әле әни изгәчә. Әнкәй, син безнең тормыш кызгыбыз, яшәү үргебез. Алгы көннәреңдә дә туган нигезебезне саклап,
Безне сөендереп, куанычлы, бәрәкәтле гомер кичерүеңне телибез. Барлык яхшылыкларың алдында зур рәхмәт әйтеп, башыбызны иябез. Сәламәтлек ташламасын сине, кар имәсен җилләр юлыңа, берче сагыш белми сөенеп яшә, сәламәт бул гомер буена. Сине яратып, балаларың Ясир, Рәвилә, Роза, Илшат, Зилә, Марсель, Гүзәл, Салават, Васил, Ләлә. Бу теләкләргә 11 оныгың һәм 5 оныгчыгың кушылып төгәлләнә безгә килеп ирешкән котлау хатында. Туган көнегез, гомер бәйрәмегез, 85 яшьлек юбилейгыз котлы мөбарәк булсын. Алдагы җырыбыз сезнең өчен яңгырый. Рәхим итеп карагыз. Күзләре җитә биек моң суланыма, өмет үзмә килер язларда, күзләрендә гөлләр яшәрерлек, әни синең җылы назларда, күзләрендә гөлләр Aydan miken elle kuyashtanımı, Күзләреңә күчкән яктылык, балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып, балам диеп сөеп бер карасаң, бөтен дөнья китә яктырып. Yıraklarda sinen yaşasam da, yüreğimde her gün seni mimim, bu jırımını sana bağışladım, merhametli gaziz seniyim, bu jırımını sana bağışladım, merhametli gaziz seniyim, merhametli gaziz seniyim. Алда котлау хатын тыңларга экраннар янына Әлфия апа Шәйхрамованы чакырабыз. Яңа Карамала авылында туып, хәзер Тугаш авылында гомер итүче кадерле апабыз Шәйхрамова Әлфия Миргалин кызының 18 февральдә туган көне 60 яшьлек юбилее. Әлфия апабыз 5 бала арасында иң өлкәне булгангамы безне барлап, хәлләребезне белешеп, төпле киңәшләрен бирә. Жизни белән 3 кыз тәрбияләп, тормыш юлына аяк бастырдылар.
Хәзерге вакытта 5 анагы, кызлары кияүләренең хөрмәтен тоеп, тигез гомер кичерәләр. Кадерле Әлфия апабыз, сине олы юбилеең белән тәбрик итәбез. Туган һәр көннең сөенеч һәм шатлыклардан гына торсын. Жизни белән тигезлектә, муллыкта, балаларыгызның гел куанычларын гына күреп яшәүегезне телибез. 60 яшь бит әле матур гомер. Борчылмасын килгән картлыкка, исәнлекне күбрәк бирсен Ходай. Калган гомер үтсен шатлыкта. Котлый барлык туганнарың, кода-кодагыйларың, кызларың, кияүләрең исеменнән сеңелләрең Зөлфия, Нурия дип төгәлләнә безгә килеп ирешкән котлау хатында. Гомер бәйрәмегез, туган көнегез котлы булсын. Парлап канат кагы җиңелрәк, язмыш сезне ялгыз итмәсен. Бәхет чишмәләрегез тулып торсын, мәңге-мәңге суып китмәсен. Güzgülərə, düzgül balalarga, qara üzü bizini tanıyısınmı? Bizning yaşlik şulay qabatlana. Anlaysınmı? Şunu anlaysınmı? Anlaysınmı? Bizning ömürlərini ciddi matur şağıra qaçağı. Hələ şulay bir ko'p yillar birga yaşaysilar bulsaydı dağı. Яңадан гашык булдым сиңа, калбим ясым шуңа әзердесин. Яшегебез тәүге еллардан да, миңа бүген күпкә кадерлесин. Аңлыйсыңмы безнең гомерләрнең җитди матур чагы качагы. Әле шулай бик күп еллар бергә яшиселәр булса иде. Бүген туган көннәрен, гомер бәйрәмнәрен бәйләп үтүче һәркемгә йортларында булган күңелле мизгелләрнең дәвамлы булуын телибез.